Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәссәлату вәссәламу аля расулилләһи Мухәммәдин вә алиһи вә сахбихи әҗмәин. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәерле көннәр. Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Инде берәү үлеп барган вакытта Аллаһ Субхана Тәгаләнең шушы хозурына киткән вакытта икенче бер күршесе керә дә, минем ди, шулай үлгә авыр бик каты. Авырлык белән үлеп барам ди. Нәрсә булды ди. Каршымда ике ут тора ди. Ике тау кебек ут тора. Бик авыр. Нәрсә эшләгән идең соң? Ягъни шушы сәүдә белән шөгыльләнә дим, базарда сату алу белән шөгыльләнә дим. Ике төрле үлчәвем бар иде. Ике төрле гирләр. Берсен бер төрле кешеләргә үлчидер идем, берсен бер төрле. Үземә үлчәгәндә авыррак бик авыррак биреп куядыр идем. Кешеләргә саткан вакытта җиңелрәкне куядыр идем. Әнә Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең әнә шушы аятен сөйләп күрсәтә аннан соң. Вәйлүл лил мутаффифин. Үлчәүләрендә дөрес хәерле эш эшләмәгән кешеләр өчен нинди кайгы-хәсрәт дигәнне укып күрсәтә. Менә синең хәлең шундый. Тәүбә кыл дип, тәүбә кылырга куша. Ягъни нәрсә турында әйтә бу вакыйга, ягъни Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең кисәтеп куйган, Коръәни Кәримдә билгеләп куйган нокталары, сызыклары бар, чикләре бар. Бу дөньяда ничек яшәвеңә карата, бу дөньядан китүең дә шулай булачак, ди. Әгәр дә син кешеләрнең сату-алуда булсын, ниндидер бер эштә булсын, кешеләрне рәнҗетерлек дәрәҗәдәге бер гамәл кылдың исә, рәнҗетелеп бу дөньядан китәчәксең. Әгәр дә ниндидер бер кешеләрне мыскыл иттереп, кешеләрне мыскыл итеп, кешеләргә кабахәтлек эшләп йөрисең икән, кабахәт дәрәҗәдә китәчәксең. Байлык артыннан җөгереп җөрисең икән, бик авырлык белән китәчәксең. Ни өчен? Чөнки аны югалту бик авыр. Кесәдән бер сум акча гына төшеп калса да, җөрәге әллә нишли кешенең. Кешенең берәр нәрсәсен югалтса да, бер артык булмаган берәр нәрсәсен генә югалтса да, җөрәге гөж итеп китә. Эх, шуны югалтмаган булсам, кара инде, әзрәк агәһ булсам, шуңа әзрәк игътибарлы булсам бит инде, дип уйлана башлый. Шушындый нинди рәвештә яшәдең исә, шул рәвештә бу дөньядан китәсең. Әле бит аның тегендә Аллаһы Тәгалә каршына барып баскач, анда басып торган вакытта бу дөньядан ничек, нинди рәвештә киттең исә, теге дөньяда шулай килеп басачаксың. Ягъни ничек яшәдең исә, шулай китәчәксең бу дөньядан, ничек киттең исә, шулай кыямәт мәйданына килеп басачаксың. Әгәр дә тормыш өчен кайгырып, әгәр дә бу дөнья өчен кайгырып, малың өчен, үзеңнең кала торган әйберләрең өчен кайгырып киттең исә, бик начар нәрсә. Кайгырмадың исә, нәрсә белән китәбез? Аллаһының ризасы, риза булсын иде дип китәбез. Лә иләһә илляллаһ, Мухаммәдүр Расулуллаһ белән китәбез. Әй, миңа дөнья ул миннән генә түгел, әти-әниемнән дә калды, әби-бабаларымнан да калды, нинди бай, зур, бай кешеләрдән дә калды дип, бу дөньядан. Бары тик Аллаһ Тәгалә риза булсын минем яшәгәнемә, Аллаһ Субхана Тәгалә риза булырлык дәрәҗәдә гаиләмне тәэмин итәрлек, аларны ач тотмау, тотмаслык дәрәҗәдә, киендерерлек, ашатырлык дәрәҗәдә хезмәт кылып ризыгымны таба алсам, Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, дип шушылай яшәгән кеше, бу дөньядан киткәндә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен йөргән кеше, Лә иләһә илляллаһ, Мухаммәдүр Расулуллаһ белән китәчәк. Әгәр дә дөнья өчен кайгырып йөргән кеше, дөнья өчен кайгырып китәчәк һәм йөзен чытып, Эх, дип, дөнья кала бит, дип кайгырып китәчәк. Ансы ничек була? Аллаһ Тәгалә риза булмас дәрәҗәдәге йөргән, Аллаһ Тәгалә ризалыгы турында уйламаган һәм киткән вакытта, бу дөньядан киткән вакытта да бик кайгырып, бик тә авырлык белән бу дөньядан киткән кеше. Бик авырлык белән килде торган кеше. Кыямәт мәйданында шушы авырлыгы белән килеп баскач, яки әле кабердә дә бар, дәрәк. Кабернең сорауларын беләбез. Раббың кем, пәйгамбәрең кем, намазыңны ничек укыдыңмы дигән төшенчәләрне җавап бирәлсә дә, бирәлмәсә дә, мәсәлән, бирәлсә бер хуш, бирәлмәсә бик начар. Әнә шул килеш бирә, бу җавапларны бирәлмәсә, кыямәт мәйданына килеп баскач нәрсә ди? Кара йөзле, кайгы-хәсрәттә. Ул бу дөньяда вакытта тормышы бер генә тиен эләктергән булса да, ничек кенә берәр кешедән артыгын, кешенең төшеп калган дә берәр тиенен дә алып тизрәк кесәгә тыккан булса, бу дөньядагы мал өчен шатланып яшәгән булса, ахирәттә җылаучы булачак, ди. Коръәннең аяте бар. Алар дөньяда вакытта гаиләләре янында бик шатланып йөрделәр. Дөнья малы өчен, дөнья тормышы өчен бик шатланып йөрделәр. Кечкенек кенә кулына мал эләксә дә, башлары күккә тигәнчә кадәр сикерә-сикерә шатландылар, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә. Һәм бүген җылау көне җитте, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә аларны нишләтә тагын, ничек кабул итә? Бу дөньяда Аллаһ Тәгаләнең сүзен ишетергә теләмәделәр, Коръәннәрне укырга теләмәделәр, хәерле үрнәкләрне күрергә теләмәделәр, гыйбрәтләрне күрергә теләмәделәр. Начарлыкны күреп тә анардан качмадылар, изгелекне күреп тә аңа омтылмадылар, күрмәделәр шуны. Күреп эшләмәгәнне күрмәделәр, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм инде кыямәт көнендә сукыр килеш. Ике күзе сукыр килеш тергезелер. Я Раббым, мин дөньяда үлгән вакытта да күреп үлдем бит, ди. Нишләп хәзер сукыр мин кыямәт мәйданында, ди. Аллаһы Тәгалә әйтә, изгелеккә чакырган вакытта ишетмәдең һәм изгелеккә булган, үрнәк булган кешеләрне күрергә тырышмадың, болар җүләр дип әйттең. Гыйбрәт булырлык дәрәҗәдәге кеше, начарлык, кабахәтлек кылган вакытта анарга иярергә тырыштым. Болар артыннан барырга ярамый бит дип әйткән вакытта да аларны күрмәдең, күрергә тырышмадың. Ягъни сукыр булдың шушы нәрсәләргә. Менә хәзер кыямәт мәйданында син сукырсың. Ник шушындый кайгы-хәсрәт соң? Ник мин гаиләләрем янына бара алмыйм соң? Гаиләләрем каршына килеп басканда да җылыйм соң мин кыямәт мәйданында? дигәч, вак кына, җук кына дөнья малы өчен дә, дөнья рәхәте өчен дә шулкадәр башыгыз күккә тиярлек дәрәҗәдә бии-бии шатландыгыз. Берәр кешене рәнҗетеп тә анардан бер өлешен алган вакытта күкләр, күкләргә сикерер дәрәҗәдә бии-бии шатландыгыз, ди. Ул вакытта көлдегез, хәзер җылагыз, ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Әгәр дә кешене сату-алуда булсын, кешене рәнҗетәсең икән, үзеңә алган вакытта артыграк эләктерергә тырышасың икән, кешегә сатканда кимрәк бирергә тырышасың икән, әнә теге үлеп барган кеше турында иң беренче әле вакыйгада кебек, Ике тау, ут тан булган ике тау, биек тау булачак, җандыра торган. Шушы ике тау арасыннан үтәргә туры килә. Башкалар да, димәк, нинди генә нәрсә эшләсәң дә бу дөньяда, һәр шуның, һәр вакытта да шуның җәзасын табачаксың, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә һәр нәрсәне бу дөньяда, һәрбер вакыйганы, һәрбер атлаган адымыбызның Ашаган ризыгыбызның, сөйләгән сүзебезнең, алган һавабызның, сулышыбызның да җәзасын бирәчәк. Алган сулышыбыз ничек дигәндә, Аллаһ дип, Лә илаһ иллаллаһ дип, хәерле вәгазь дәрәҗәсендә булган, хәерле бисмилла белән яки хәерле сүзләр белән сулышыбызны чыгарабыз икән, шул сүзне сөйләргә дип сулышыбызны алабыз икән, бу хәләл сулыш бу. Сүгенер өчен ачу белән дип сулыш алып та кабахәт сүзе чыгарабыз икән, бу харам сулыш булды. Гайбәт өчен дип сулышны алабыз да, гайбәт белән чыгарабыз икән сулышыбызны, бу харам сулыш булды. Шушыны кисәтә пәйгамбәребез салләллаһу. Сулышның да хәләле һәм харамы бар. Бер кешене рәнҗетер сүзгә сулыш алып, шул рәнҗеткеч сүзләрне чыгардың исә, кешене үтергән дәрәҗәдә буласың. Чөнки сүз кеше үтерә, ди пәйгамбәребез салләллаһу. Әгәр дә бер кешене төзәтер дәрәҗәдә, анарга күңеленә май булып ятыр дәрәҗәдәге бер сүз әйтергә сулыш алып, җыенып, шушы ниятләп, шушындый бер кешене тынычландырырга, Аллаһ Тәгаләгә якынайтырга бер сүз сөйләдең исә, бу хәләл сүз булды, бу сиңа хәерлесе белән җир белән күк арасын тутырырлык дәрәҗәдәге әҗер-савап бирде. Ашау да шулай ук. Хәтта инде йөргән аякларыбыз да шулай ук. Караган күзләребез дә шулай ук. Һәрбер нәрсә өчен җәзасы бар. Күзнең нурын Аллаһы Тәгалә булдырды. Тавышыбызны Аллаһы Тәгалә булдырды. Шушы ашказаныбызны Аллаһ Субхана ва Тәгалә булдырды. Аякларыбызны Аллаһ Тәгалә булдырды. Арендага бирде бу дөньяда. Җаныбызны шушы гәүдә белән ташыган вакытта, нәфсебезгә буйсынмыйча, акылыбызны җиңеп, шушы гәүдәне Аллаһ Тәгалә кушканча акылыбыз белән идарә итеп, без шушыны хәерле юлларга юлларга тиеш. Хәзер хәерле юлларда йөрер өчен юлларга тиешбез. Иң алай булмаса, без бик каты җылаячакбыз кыямәт көнендә. Чөнки бу бирелгән, әҗер иттереп бер әҗер, әҗәткә бирелгән, шушы арендага бирелгән тормышыбызны Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәрбер нәрсә өчен зирра мискал кадәр генә әйтә бит Зилзилә сүрәсендә. Кем дә кем мискал зирра кадәр, тузан бөртеге кадәр начарлык эшләсә дә яшерелмәс, зирра мискал кадәр яхшылык, изгелек эшләсә дә яшерелмәс, эленеп калмас ут белән җир арасында. Каршыңызда, каршыгызда китереп бастырылыр, каршыгызга китереп куелыр, мәсәлән, фәлән, менә менә. Югалтмадык, сакладык, кыямәт көнендә сакладык, кара хәзер, таты шуны. Изгелегең, ансы явызлыгың дип, Аллаһ Субхана Тәгалә каршыбызга куячак. Әгәр моның турында уйлап та, шушының, шушыларга җавап бирерлек дәрәҗәдә булмый икән, кеше хәсрәттә. Шушыны уйларга да тырышмаган кеше кабахәтлектә. Шушыны, шушылардан качкан кеше көферлектә. Алла сакласын, һәрберебезгә дә Алла Субхана Тәгаләнең туры юлында сират мөстәкыймдә булуыбыз насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.